Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Дәүләт автоинспекциясе дәүләт порталыннан кулланырга чакыра. Ишек алды бәйрәме авылларда да уза. Бөгелмәдә яңа күргәзмә эшли. Сишәмбе кич белән Казан-Оренбург автоюлының Әлмәт районына туры килгән өлешендә юл транспорт хәрәкәте була. Ford Focus автомобиленең 1982 елгы шоферы Оренбург ягыннан хәрәкәт иткәндә юл йөрү кагыйдәләрен боза, тиешле тизлек сайламыйча, алдындагы машинаны узган вакытта идарәне югалтып, каршыга килгән КамАЗ автомобиле белән бәрелешә. Инерция буенча хәрәкәт вакытында Hyundai Greta автомобиле дә зыян күрә. Бәрелештән КамАЗ каршы як, ә Hyundai Greta хәрәкәт юнәлешендә күвәткә төшә. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә КамАЗ һәм Hyundai Greta автомобильләрен йөртүчеләр хастаханәгә озатыла. Хәрәкәтләрне булдырмый калуның төп коралы аны профилактиклау. Шуңа күрә ЮХИДИ хезмәткәрләре еш кына махсус рейдлар уздыралар да инде. Шундый тикшерүләрнең чираттагысы Әлмәттә электр самокатларыннан файдалану кагыйдәләрен үтәү буенча булды. Профилактик рейд нәтиҗәсендә 6 хукук бузучы ачыкланган. Юл хәрәкәтендә катнашучылар белән юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү турында 12 профилактик әңгәмә үткәрелгән һәм тематик белешмәләр тапшырылган. Дәвам итәбез. Дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы халыкка көнкүрешне, төрле ведомство хезмәткәрләренә эшне гадиләштерә. Тик онлайн сервистан күмәк файдалануга әле барлык кешеләр дә ияләнеп бетә алмый. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре чираттагы тапкыр кирәкле хезмәтне ничек уңайлырак, тизрәк һәм отышлырак алу турында искә төшерә. Машина йөртү таныклыгын алу яки алыштыру, машинаны исәпкә кую һәм башка мәсьәләләр буенча Әлмәт районы буенча ЮХИДИ теркәү имтихан бүлегенә халык еш мөрәҗәгать итә. Мисал өчен Илдус Хәсәншин бирегә автомобилен теркәү өчен килгән. Чиратын нәкъ менә дәүләт хезмәтләре порталы аша алганда инде. Это значительно удобнее. Это связано с тем, что с сайтом Госуслуг можно пользоваться в любом месте, даже взять, например, с телефона. Записаться заранее, прийти, не нужно стоять в очередях. Була бик җайлы, бик рәхәт. Алдан языласың да үзеңә кирәкле вакытка киләсең. Теләгән хезмәтеңне алырга була. Возможно отлучиться, скажем, с работы. А это значительно сильно выручает. Плюс можно записываться за несколько дней, то есть в определенный день, когда есть возможность подойти и получить свою услугу. Күргәнегезчә, мөһим сорауларны хәл итү өчен озын чиратларда утырасы һәм вакыт сарыф итәсе түгел, бигрәк тә буш көннәрне алдан белеп килгән очракта. Практика күрсәткәнчә, бүлектә иң тыгыз көннәр сишәмбе һәм шимбә. Шуңа күрә теркәү имтихан бирү бүлегенә язылуны атна уртасына планлаштыру отышлырак булачак. Также хотелось бы напомнить. ЮХИДИ хезмәтләреннән куллануга дәүләт порталы аша мөрәҗәгать итүнең өстенлекләрен тагын бер кат искә төшерәсем килә. Беренчедән, дәүләт пошлинасын түләүгә 30% скидка бара. Моннан тыш Әлмәткә караган башка районнарда яшәүчеләргә кабат-кабат килеп йөрисе булмый. Гаризаны өйдән чыкмыйча гына компьютер яки кесә телефоннан да биреп була. Шуннан соң бүлеккә билгеләгән көнне һәм сайлаган вакытка киләсе генә кала. Портал төрле юнәлешләр буенча күбрәк дәүләт хезмәтләрен алырга мөмкинлек бирә. Радифа Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Моңарчы шәһәрдә генә күрергә күнеккән заманча мәйданчыклар хәзер авыл җирләрендә дә хасил булды. Барысы да безнең ишегалды президент программасы кысаларында башкарыла. Ознакай районында Җиңү бистәсе һәм Урманай авылларында бу программа буенча төзекләндерелгән ишегалларында зур бәйрәм чаралары уздырылды. Республика программасы кысаларында агымдагы елда авыл җирлекләрендә 13 ишегалды төзекләндерелгән. Җиңү бистәсендә башкарылган эшләргә барысы 40 миллионга якын акча сарыф ителгән. Шундый матур программа, президентыбызның программасы, һәм инде без инде сөйләштек менә быелдан без авылларны да керттек шушы программага. Ничек менә матур бик яхшы килеп чыкты. Асфальтлар, тротуарлар, балалар өчен уйный торган майданчыклар, bütün уңайлыклар да бар. Мен сезне чын күңелдән тәбрик итәм. Бик зур рәхмәт президентыбызга, Рустам Нургалиевичка. Программа нигезендә яңа юллар түшәлеп, тротуарлар җәелгән, ял итү зоналары, балалар өчен уен мәйданчыклары булдырылган. Урманай авылы халкы да бу уңайлыклардан бик канәгать. Ишегалды бәйрәмендә олы яшьтәгеләр дә, балалар да бик теләп катнашты. Без бик канәгать. Шундый программаларда катнашу алуыбызга.
Дом алдын матур итеп асфальт белән әйләндереп алдылар, яктырткычлар куйдылар һәм үзебез тора торган, яши торган домны матур итеп тышладылар. Без Рөстәм Нургалиевичка шушы программа өчен бик зур рәхмәтле. Һәм ул бигрәк тә онытылып барган авылларга килгән өчен рәхмәт. Район үзешчәннәре авыл халкына иң дәртле җырларын бүләк иттеләр. Район җитәкчеләре алдынгыларга, юбилейларга истәлек бүләкләр тапшырды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләрнең спортта танылуы очраклы түгел. Бу беренче чиратта спорт белән шөгыльләнү өчен тудырылган шартларның булуы. Ә аларны безнең төбәктә нефтчеләребез булдыра. Тайсуган авылындагы ат спорты клубы да авыл балалары өчен булдырылган. Ат спорты клубында без инде кунакта булган идек. Аның җитәкчесе Илнур Әхмәтов хыялын якташлары ярдәмендә тормышка ашыра. Һәм кайчандыр ат фермасы булган ташландык бина бүген ярыйсы ук гөрләп торган объектка әйләнә. Минем тормыш инде бу. Мин 7 яшьтән бирле атлар белән шушы конюшнада башладык. Минем беренче тренерым шушы авылныкы Ихсанов Расих абый иде. Шул 7 яшьтән башлап 8 яшьтә беренче мәртәбә сабан туйлар атта чаба башладым. 5 ел подряд беренче урыннар алып. Соңыннан Әлмәт ат спорт мәктәбе ачылды анда. Шунда беренче укучылар булып шунда бардык инде. Беренче выпускниклар шунда укып чыгып, тоже бөтен Россия буенча ярышларга йөреп, разрядларга лаек булдым. Бүген биредә 160-тан артык ат тәрбияләнә. Аларның токымы да, халкы да төрле. Кемдер үзен спортта якласа, икенчеләре балалар белән уртак телне яхшы таба. Өченчеләре исә эш хатлары. Исеменнән күренгәнчә, алары эшкә җигелергә сәләтле. Җәен биредә аеруча да җанлы булган, атлар янына йөрүче балалар саны арткан. Бу гаҗәп тә түгел. Биредәге чиста токымлы юртаклар үзләрен күрсәтергә өлгергән чөнки алар артында Сабантуй мәйданында, республика ярышларында җиңүчеләр күп. Быел менә бик күп Сабантуй ярышларында катнаштык. Елабугаларда кичат менә үткәрде яз көнне. Весенний старт дигән анда призовой урыннарга лаек булдык. Әлмәт Сабантуйларында күрше-тирә авылларга үзебезнең атларны күрсәтеп кайттык инде Сабантуйларда. Чөнки күп авылларда атлар бик әз, шул авылларда үзләре чакырып алалар Сабантуйга ярышларга, килегез әле халыкка ат күрсәтегез әле дип. Чемпионнарга барлык уңайлыкларда тудырылган. Биредә атлар өчен аш-су, юыну бүлмәсенә чаклы бар. Рәдифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә татар мәдәнияте үзәгендә рәссам Фәрит Газизуллинның сәяхәтче юллары дип исемләнгән 55-нче күргәзмәсе ачылды. Анда 100дән артык рәсем тәкъдир ителә. Күргәзмәнең тантаналы ачылышында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Фәрит Газизуллин бик кызыклы шәхес. Аның тормышы маҗаралар, сәяхәтләр белән тулы. Булар барысы да аның рәсемнәрендә чагылыш тапкан. 55-нче юбилей күргәзмәсе рәссамның 100дән артык картинасын үз эченә алган. Картиналарның сюжеты шактый төрле. Биредә табигать сурәтләрен, тауларны, шәһәр пейзажларын, кешеләрнең портретларын, натюрмортларны очратырга мөмкин. Это у меня 55-я персональная выставка. И называется она, я назвал ее «Дорогами странствий», чтобы хотел показать людям вот ту красоту того мира, который мне довелось многие годы лицезреть на Кавказе, на Памире, долгие годы в Якутии, в странстве, потому что те края, которые я видел, их никто, народ не видит, и никогда сам там не будет. И мне очень хотелось показать эту красоту мира в своих картинах, чтобы люди хоть немножко поняли, что мир такой прекрасен и что есть куда еще стремиться. Озак еллар дәвамында Фәрит Газизуллин геолог булып эшләгән. Экспедиция маршрутлары аны Көнбатыш Сибир, Казахстан һәм Якутия киңлекләренә ташлаган. Ул сусыз чүлләрдә булган, Кавказ һәм Памир биеклекләренә күтәрелгән. 20 ел эчендә ул бик күп маршрутлар үтеп, алган тәэсирләрен картиналарында чагылдырган. Природа это изумительная. Я его давно знаю, художника. И мы соседями как-то были даже. В общем, изумительный человек. И картины, самое главное, душа в них. Природа, душа, все, что требуется для нас, для человечества, так скажем. Горы, водопады, реки мне нравятся. И натюрморты, такие ромашки, васильки у него. Тут природный такой именно саму живую природу. То, что рождение. Вот это мне больше всего, конечно, по душе.
Традициялар үзгәрми. Рәссамның һәр күргәзмәсе котлаулардан башлана. Чарага аның хезмәттәшләре, дуслары килгән. Күргәзмә сентябрь ахырына кадәр эшли. Аннары Фәрид Газизуллин үз иҗат җимешләрен Казан Кремлендәге Милли галереяга әләчәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова имен яллар теләп сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.